Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Азнакайда юл йөрү кагыйдәләрен ныгыталар. Әлмәтлеләрне эшле итәләр. Бөгелмә студентлары һөнәри осталыкта сынаша. Азнакайда яшь юл хәрәкәте инспекторлары отряды оешуга 50 ел тулу уңаеннан зур бәйрәм узды. Аны оештыручылар юл хәрәкәте иминлеге белгечләре, Мәгариф идарәсе, балалар иҗаты үзәге коллективы. Форум зур оешканлык белән узып, чыгышлар төрле иҗади мәйданчыкларда тәкъдим ителде. Интерактив уеннарда безнең коллегаларыбыз да үз көчләрен сынап карады. Монда зур жанлылык, активлык, бер-береңә ярдәм итү атмосферасы өстенлек итә. Балалар үз отрядларын яклап, эшчәнлекләрен күрсәттеләр. Юл куркынычсызлыгы кагыйдәләрен өйрәнүдә кулланыла торган методик материаллар белән таныштырдылар. Юл хәрәкәте иминлеге буенча акциялар булганда без аларны киябез, буклетларны халыкка, балаларга таратабыз. У юидовцев есть своя форма, она красива, удобна и современна. Җитәкчеләр үз чиратында аларга юид эмблемаларын бүләк иттеләр. Как хорош велосипед, проще механизма нет, рама, руль и 2 колеса. Вот и все вам чудеса. Не страшны любые дали, только лишь крути педали. Вертя руль, держа седле, езди по родной земле. Хәзерге вакытта район мәктәпләрендә 31 юид отряды үз сафларына 508 укучыны берләштерә. Бүгенге форумга район һәм шәһәр мәктәпләре буш кул белән килмәгәннәр. Алар күргәзмәләр оештырганнар һәм әлеге күргәзмәләрдә юл хәрәкәте иминлеген тасвирлаучы атрибутлар тупланган. Мәсәлән, менә шушы баннерда безнең шушы фотосурәтләр аша нәрсәләр эшләгәнебезне күрергә була. Акциялар үткәрәбез, конкурсларда катнашабыз, төрле кроссвордлар, ребуслар шишәбез. Юит безнең өчен нәрсә белән әһәмиятле соң? Балалар, юит безнең өчен кызыклы шөгыль. Юит безнең өчен тормыш дәресе. Юит безнең өчен яшәү рәвеше. Искиткеч бөтен җирдә бу әйбер оештырылган. Менә иң кирәкле юнәлештә бара торган эш. Юитчылар хәрәкәте оешуга 50 ел тулуга багышланган форумда катнашучыларны Азнакай муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе, районның юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе рәисе Айдар Шәмсетдинов сәламләде. Актив эшчәнлек алып баручыларга рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшырды. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесының район бүлекчәсе җитәкчесе Әлмира Сәгъдәтуллина җитәкчелегендә яшь инспекторлар хәрәкәтен тагын да популярлаштыру, киң җәмәгатьчелекне юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү проблемаларына җәлеп итү, юл транспорт хәрәкәтләрен киметү һәм булдырмау максаты белән районда күп чаралар үткәрелә. Бәйрәм балаларның күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт дәүләт автоинспекциясы агымдагы елның 3 аенда юлларда аварияләргә йомгак ясады. Бу статистика һәр вакыт юл хәрәкәтендә катнашучыларның игътибарлылыгына һәм саклыгына бәйле. Алар турыдан-туры юллардагы хәлләргә тәэсир итә. 2023 елның 3 аенда Әлмәт муниципаль районы территориясында 27 юл транспорт хәрәкәте була. Аларда 5 кеше һәлак була һәм 34 кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр ала. Юл транспорт хәрәкәтләренең төп төрләренең берсе ул бәрелешу. Алар аркасында 17 юл транспорт хәрәкәте була. Аларда 4 кеше һәлак була һәм 24 кеше яралана. Шулай ук аварияларның иң киң таралган сәбәпләре арасында җәяүләрне бәрдерү тора. Узган 3 ай эчендә мондый 8 очрак теркәлгән. Анда 1 кеше һәлак булган һәм 8 кеше җәрәхәтләнгән. Моннан тыш хисап чорында балигъ булмаган балалар катнашында 5 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 5 бала җәрәхәтләнгән. Уважаемые участники дорожного движения, будьте предельно внимательны на дороге и неукоснительно соблюдайте правила дорожного движения. Помните, что безопасность на дороге зависит от каждого из нас. Алия Байрамалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген иртә белән калабызның Работа России кадрлар үзәгендә вакансияләр ярминкәсе үтте. Әлеге чара Моя карьера с Единой Россией проекты кысаларында бүген бөтен Татарстан буенча узды. Берничә мәйданчыкта оештырылган вакансияләр ярминкәсе һәм аның үзенчәлекләре белән без дә танышып кайттык. Вакансияләр ярминкәсенең бер мәйданчыгы эш бирүчеләр. Биредә эшкә урнашырга теләүчеләр эш бирүчеләр белән турыдан-туры сөйләшә. Кызыксындырган вакансияләр турында сораштыра алды. Идеаль резюме һәм бүген актуаль булган видео резюме төзү буенча мастер-классларда катнашты.
На ярмарке вакансий принимает участие военный комиссариат города Альметьевска, Альметьевского района. Они консультируют граждан по вопросам прохождения военной службы по контракту. Üçüncü qatda xizmetkarlar izləyişlər, üz uyuşma предприятиялары, студентлар iş izləyişlərə ən kerakli vakansiyalar turunda söyledi. Həm sorularga cavab verdi. Şulay uq üçüncü qatda məşğulluq üzərindən bir tülənə turğan finans yardım alğan, həm öz məşğulluq rəsmiləşdirən qражданlar öz produksiyaları turunda söyledi, həm onu təqdir etdi. Все интересующиеся могут подойти и спросить у них, как они решили открыть свое дело, что им потребовалось, какие условия были. И также у нас сидит специалист, который может проконсультировать по всех вопросам. Vakansiyalar yarmarkasında köpçülük iş berушілер, buğalter, səudə personal boyunca menedjer, turdan turu satılar agentləri, yuristlər, maşına yürütüşü vazifalarına xizmətkarlar izlədi. Qozanda, Yeşil Üzəndə, Tübən Kamuda həm Yarşalıda Tataristan Respublikasının hünəri ustallıq boyunca çempionatının tübək etapları uzdu. Bugülmə meditsina училищесі студентлары bu bəygidə bir neçə kompetensiya boyunca qatnaşa. Onlar öz ustalıqların meditsina həm sosial qayğırtı, davalau işçənligi, akушерлық işi, həm farmatsevtika boyunca sını. Вам назначена процедура измерения артериального давления. София Дубинчева барысында профессионаллар 2023 ел чемпионаты кагыйдәләре буенча сөйли. Пациентның кан басымын үлчәгәндә кабул ителгән дарулар турында, авыруның сәламәтлеге турында белешә. София конкурста медицина һәм социаль карау компетенциясе буенча 4нче урынны ала. Көндәшләре республиканың 9 медицина көллиятеннән килгән студентлар була. София булачак шәфкать туташы, кешеләргә ярдәм итәргә яратам ди ул. 6 модулей, и в каждом модуле нужно было помочь пациенту. Нужно было оказать неотложную помощь, обучить пациента, оказать эмоциональную поддержку. И все это в ограниченное время, 40 минут, и поэтому нужно было показать все свои умения. И когда я поехала, я еще больше поняла, что эта профессия именно для меня, это то, чего я хотела. Вот, и думаю, буду дальше развиваться, потом поступлю в высшее медицинское учреждение, потом приеду в наш город и буду уже лечить наших угульминцев. Чемпионат хәрәкәтенең миссиясе эшче һөнәрләренең әһәмиятен һәм абруен күтәрү, яшьләрнең һөнәри үсешенә ярдәм итүче шартлар булдыру. Шуңа күрә медицина училищесендә әлеге бәйгедә барлык компетенцияләрдә катнашырга карар кабул итәләр. Медицина һәм социаль карау, дәвалау эшчәнлеге, акушерлык эше һәм фармацевтика буенча студентлар көч сынаша. Заняли по специальности лечебное дело, это, конечно, наша гордость, 3-е место по республике среди 10 медицинских колледжей. По сестринскому делу мы заняли 4-е место, по акушерскому делу 4-е место и по фармации 5-е место. Медицина училищесында чемпионатта катнашкан барлык кызларны билгеләп үттеләр. Аларга бүләкләр тапшырдылар. Алга таба тәҗрибәле студентлар башкаларга мастер-класслар үткәрәчәк. Чемпионат җиңүчеләре шулай ук республиканың иң эре медицина оешмаларында стажировка һәм эшкә урнашу турында тәкъдим алды. Бу киләчәк медицина хезмәткәрләре өчен иң мөһиме. Алар Татарстан Республикасы җыелма командасының киңәйтелгән составына керде һәм ноябрь аенда Санкт-Петербург шәһәрендә узачак милли чемпионатның сайлап алу ярышларында һәм финалында республика исемен яклаячак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген иртә белән Кулабызның 47нче балалар бакчасында Татар малае Татар кызчыгы 2023 муниципаль бәйгесенең йомгаклау этабы узды. Әти-әниләрнең, тәрбиячеләрнең, балаларның бергә эшләү нәтиҗәсе һәм яшь сәләтле әлмәтлеләр турында алдагы материалыбыз. Алар биргән моңлы телемне йөрәтәләр, алар яратырга. Татар малае Татар кызчыгы бәйгесенең йомгаклау этабына җыелган олысы кешесе һәммәсе татар халкын һәм аның мәдәниятен, милли йолаларын хөрмәтләүче һәм киләсе буыннарга да тапшырырга ниятләүче. Бирегә берничә еллык җиңүчене тәрбияләгән остазлар да килгән. Балаларны бик яратабыз. Үзебезнең татар телен, милли татар теленең гореф-гадәтләрен саклыйбыз. Садигыбызда шушы эш белән гомумән эшебез бара. Балаларыбызны тырышабыз татар телен ныклап белергә. Татар малае Татар кызчыгы ел сайын Әлмәт районында узучы бәйге. Бу елда ул нык адымнар белән атлый, ди оештыручылар. Мәгариф идарәсе начальнигының милли мәсьәләләр буенча урынбасары Сирина Җиһаншина сүзләренчә, бу чара һәр вакыт туган тел атналыгы кысаларында уздырыла. Анда туган телдә сөйләшә, аралаша торган балалар үзләренең сәләтләрен күрсәтә. Бәйге күп еллар дәвамында үткәрелә, беренче еллар гына түгел, аның кысалары елдан-ел киңәя. Сәләтле балаларыбыз, Аллага шөкер, алар артып тора, үсеп торалар. Без аларны мәктәпкә озатабыз, дәвам тышанлык булдырабыз.
Менә шундый форматта эшлибез. Бүген безнең Гран-при алучы кызыбыз бар. Беренче урыннар егетләр кызлар арасында, икенче һәм өченче урыннар. Һәм инде калган барлык катнашучылар да номинация дипломнары белән бүләкләнәчәкләр. Быел Тотар малайы Тотар кызчыгында район һәм шәһәр мәктәпкәчә белем бирү йортларында тәрбияләнүче 25 бала катнашты. Гран-при иясе итеп 47-нче балалар бакчасыннан Диана Хайруллина танылды. Менә 5 ел инде Әлмәт музыка көллиятендә орган көйе яңгырый. Бу үз вакытында Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Әлеге уен коралы барлыкка килгәннән бирле көллият сәхнәсендә айга бер тапкыр тематик кичәләр уза. Чираттагысында Рәдифә Нугманова булып кайтты. Орган Әлмәт шәһәре өчен чагыштырмача яңа уен коралы. Аның Әлмәт музыка көллиятендә пәйда булуына әле 5 кенә ел. Шул дәвердә биредә һәр даим айга бер тапкыр орган көйе кичләре уздырыла. Быел да бу кич биредә тулы заллар белән уза. Орган кулланылышта безнең эрага кадәр 15-нче гасырда ук булуы билгеле. Өстәвенә ул әле дөньядагы иң зур музыка уен коралы да булып исәпләнә. Андагы торбалар саны 30 меңгә чаклы җитә. Ә бийеклеге буенча 5 катлы йорт хәтле. Орган заллары музыка уен коралының тартмасы дип санала. У нас началась новая эпоха в городе Альметьевске именно органной музыки, потому что орган появляется там, где в городе становится хорошо. Орган привносит в город гармонию, потому что он настолько большой, он такой мощный, он такой богатый, насыщенный тембрами, что он сразу заполняет все пространство вокруг, облагораживает. Люди начинают меняться буквально на физическом уровне. Музыка көллияте укытучысы Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре Гүзәл Еремеева бу уен коралы хакында тәмләп сөйләргә ярата. Танылган аккордеончы калабызда электрон орган кайткач та бу уен коралын үзләштерергә алына һәм консерваториядә укып чыга. Көллияттә фортепиано бүлегендә белем алучы студентларны органда да уйнарга өйрәтә ул. Орган кичләре нәкъ менә шул студентлар тырышлыгы белән әзерләнә дә инде. На сегодняшнем концерте орган будет звучать сам, самостоятельно. Еще орган будет звучать в 4 руки, в 4 ноги. Дуэт будет играть органисток. Еще он будет звучать с вибрафоном, с гитарой, с кураем. Самые неожиданные инструменты, которые никогда не подумал, что они прозвучат с органом. Ел дәвамында колабызга орган яңгырашын үз иткән тамашачылар аудиториясе формалашып өлгерде. Кичә авылы җирлеге башлыгы Галина Туманова да шуларның берсе. Это вообще особая музыка. Орган мне очень нравился тоже всегда. Я несколько раз была уже здесь на концерте. Ну, завораживает. И вообще здесь атмосфера. Сейчас после вот ремонта здесь такая аура, такой зал, такая сцена. Такие люди, такие студенты, такие таланты, но просто не прийти сюда было бы грех. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакытта, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Оля Верамалова, сезнең белән сау булашабыз, исәнмен булыгыз.